Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтү, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөньяви фикерне тәкъдим итә Татарстанның халык язучысы Рабит ага Батулла. Хәерле көн, Рабит абый. Хәерле көн. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезне яңа, зур сыйдырышлы Габдерәхим Утыз Имәни исемендәге Олтаң мәчете имам хатыйбы Ирек хәзрәт Җиһаншин. Әссәламү галәйкүм, хәзрәт. Әссәламү ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле фикердәшләребез, без тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккән. Кәефләрегез ничек, Рабит ага? Аллага шөкер, картаябыз салмак кына. Сез әле бик яшь, күз тимәсен. Алай димәгез. Сезнең фикерләрегезне дә бүген ишетеп каласы иде. Чынлап та, сез безнең аксакалыбыз, хөрмәт итеп, әлеге фикер тапшыруына чакырдык, Рабит абый. Хәзрәтебез, кәефләрегез ничек? Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллага шөкер, сезнең хәер догада, инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә. Рәхмәт, хәзрәт, сезгә дә эшегез күп, алай да вакыт табып киләсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлхәмдүлилләһ дигән матур ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, безнең танышу өлеше оригиналь рәвештә башкарыла. Фикердәшләр үзләре турында үзләре сөйләми, ә аның эшчәнлеге турында фикердәше үз бәясен, фикерен белдереп китәргә тиеш. Рабит абый, янәшәдә генә танылган имам хатыйбыбыз утыра, дингә мөнәсәбәтегез нинди? Мөселманныкы нинди булса, минеке дә шундый. Ата-ана мөселман, иншалла, Аллага шөкер. Без динне инкар итмибез. Советлар вакытында да инкар ителмәде безнең гаиләдә дин, ие. Җырып чыктылар. Дин бераз какшады какшавында, ләкин име әкренләп-әкренләп менә хәзер яраларны төзәтәбез. Егылган мәчетләрне торгызабыз, име. Ә ул ул теге теге иблис котыртыгы белән җимерелгән мәчетләр. Менә гаделлек килде, Аллага шөкер. Менә шундый карашым минем. Субханалла, бик зур рәхмәт, Рабит абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә Татарстанның халык язучысы, безнең аксакалыбыз утыра. Китапка, гыйлемгә, язучылыкка мөнәсәбәтегез нинди? Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ субхана тәгалә пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәзрәтләренә иң беренче иңдерелгән аятькә карасак, Икра бисми раббикәлләзи халак дип әйтә. Аллаһ субхана тәгалә әмер рәвешендә укы, сине юктан бар итеп яраткан Раббыңның исемең белән дип Аллаһ Тәгалә әмер итә. Менә шул әмер итеп бирелгән безгә аятьтә инде без менә иң беренче безгә шул укуыбызны, бер дини тәгълиматны алуыбызны, дини тәрбияне алуыбызны белдерә торган менә шул аят, аят белән без инде менә укырга нинди зур әһәмият бирелгәнен аңлыйбыз. Һәм шулай итеп менә шул, әйтик, Коръән булсын, Пәйгамбәрбез алейһиссәламның сирасы булсын, тарихы булсын һәм башка дини китаплар булсын, әйтик, ул кешене күп кырлы яклардан гына инде әхлакый яктан да, тәрбияви яктан да кешенең, әйтик, дәрәҗәсен күтәрә торган хәлне күрсәтә. Шуңа күрә инде бик уңайлы рәвештә карала. Рәхмәт, хәзрәт. Совет заманында Ленинга сылтыйлар иде. Укы, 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 укы дигән. Ул Сәгыйть Рәмиевтә дә бар, ләкин Коръән укы дигән сүздән башлана. Субханалла. Әйе, бик дөрес. Бик дөрес. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез. Танышу өлешен тәмамлыйбыз, ә без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчәбез. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, бүгенге тапшыруга тема иттереп дин темасы алынды. Безнең Рабит ага Батулла да үзенең гомерен дин өлкәсенә багышлаган кеше, шәхес, субханалла. Хәзрәтебез дә матур гына эшләп килүче изге хезмәттәге имам хатибыбыз. Шуның өчен инде шушындый матур, шул ук вакытта киң һәм мөһим дин темасына бүгенге тапшыруыбыз насыйп булса багышланыр. Рабит ага, бүгенге тапшыруыбызда башка тапшырулардан аермалы буларак шушындый өстәл пәйда булды һәм андагы бик күп материаллар бүген сезнең белән бергә килде. Аңлатып китегез әле, бу нинди мәкаләләр, нинди материаллар? Мин моны сезгә күрсәтер өчен дә алып килдем. Аннан соң кайбер кешеләрнең игътибары өчен дә күрсәтергә алып килдем. Бәлки китап булып чыгарга мөмкин, бәлки рисалә булып, ягъни брошюра булып чыгарга мөмкин. Менә иң беренче моннан башлыйк әле. Бу Казан утлары журналында Адлер Тимерхалинның, мәрхүм инде ул хәзер, авыр туфрагы җиңел булсын, 2009 елның 9 санында Казан утларында чыккан Аллаһ дигән мәкалә. Аллаһ менә зур мәкалә ул, гыйльми мәкалә, ул физик үзе профессиясе буенча язучы, профессионал язучы. Менә Аллаһ дигән, менә бу бу мәкаләне һәр мөселман укып чыгарга тиеш. Һәр дин белән кызыксынган, дин белән кызыксынмаган булса да укып чыгарга тиеш. Бәлки име аның үзгәрер дингә уңай караш үзгәрергә мөмкин. Менә шуның өчен алып килдем. Моны бәлки аерым китап итеп чыгарырга кирәк. Казан утларында чыкты бу, әлбәттә, бит. Ләкин бер кечкенә генә китап, кесә китабы итеп ачып карап укырга мөмкин. Чөнки монда бөтен ни фәнни нигездә язылган әйбер бу. Һәм ул фәлсәфи әсәр. Ә монда менә тагын ике кулъязма бар. Берсе аның Әхмәт Дидат дигән олы галим, ислам галиме, бер-ике дәресен тәрҗемә иттем мин аны. Үземнең ошаган, үземә ошаганны. Әгәр дә кирәк булса, аны тагын дәвам итеп була. Ә монысы инде менә Наикның, Закир Наикның берничә дәресе. Бу Әхмәт Дидат мәрхүм инде, аның укучысы, шәкерте дәвам итә аның изге эшен, Коръәнне аңлата һәм Библия белән, Инҗил белән чагыштырып, кайда хаталар бар, кайда дөреслек бар икәнлекне аңлата торган менә бу аны да бәлки рисалә итеп чыгарырга мөмкин. Мин инде брошюра урынына рисалә дип сүзне кулланам. Менә шушы, аннан соң әле тагын тагын монда минем бар теге качырып укытучыдан качырып шпаргалка әзерлиләр бит бит. Менә монда Тукайның бер шигыре. Әйдәгез әле. Тукайның бер шигыре бу Миграҗ дип атала. Менә Тукай Тукайны белүчеләр дә, Тукайны ныклап белүчеләр дә аны аңлатканы юк бу әйберне. Дингә бәйле әйбер бу. Миграҗны беләсез, ул бит күккә ашу, Аллаһ Тәгалә белән күрешеп төшүе, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән күрешеп төшүе. Менә ул шушы шигырьне язган. Бик кызык. Моны сәгатьләр буе аңлатырга мөмкин. Монда ядерный физика турында да сүз бар. Әле бит Габдулла вакытында, Кулыкбай вакытында ядерный физика калыкмаган да. Ә монда бар. Ә ул ана шуны бәйли, Буракның, мәсәлән, ул бит Бурак бит инде ат, канатлы ат җибәрә Аллаһ Тәгалә, Җәбраил фәрештә аша җибәрә, алып менергә күккә. Бурак нәрсә ул? Менә шушындый кызык әйбер. Аннан соң вакыт мәсьәләсе. Бу мизгелнең миллионнар бер өлешендә булган вакыйга. Таһарат алган суы тирбәлүдән туктамаган урыны фәрашы, урын җире суынмаган. Ә Аллаһка менергә бик күп, бик күп җиде кат күкне үтәргә кирәк. Менә нинди фәлсәфи әйбер. Менә без аерым бәлки аерым сөйләшербез бу вакыт бүген түгел, чөнки моңа без әзер түгелдер әле бәлки. Менә шушындый шпаргалка бу. Менә диде менә нинди мәсьәләләр. Дөнья калмады сурәт ди, бары тәбдил ителде мәгънәгә ди. Әверелеп мәгънәгә дөнья сәҗдә кылды Мәүләгә. Моны ничек аңларга кирәк? Бу бит чынлыкта булган хәл. Ә менә ничек менеп төшкән күккә? Бурак нәрсә ул бит? Канатлы атмы? Аны канатлы ат дип сурәтлиләр дини китапларда. Ләкин мин бу вакыт машинасы дип уйлыйм. Менә шул вакыт машинасы. Мизгел эчендә арада бер күз ачып күз ачып йомганча. Аннан соң йокыда менгәнме ул? Шигыйлар әйтәләр, йоклаганда менгән ул анда дип. Төштә күргән дип. Ә сөнниләр әйтәләр, үзе менеп төшкән ди, үзе белән бергә ди. Ә менә ни ядерный физика теге атом төш галимнәре әйтә, бер кисәк ике урында бергә була ала ди. Димәк, аның гәүдәсе монда калган, ә аның тегендә җаны менеп киткән. Ислам галимнәре әйтәләр, бу могҗизаны Пәйгамбәрбез алейһиссәлам һәм җаны белән, һәм тәне белән бергә менгән. Әлбәттә. Һәм җаны белән, һәм тәне белән. Хөрмәтле хәзрәтебез, без бүгенге тапшыруга Рабит абыйны чакырдык һәм сезне мөмкин булса тамашачыларыбызны кызыксындырган сорауларны без гади телгә салырга булдык һәм инде аңлатып китсәк иде тамашачыларга. Гади телдә, дин ул нәрсә, дингә басу ничек була, шундыйрак сорауларны сез, әлбәттә, Рабит абыйның сөйләве белән тулыландырып барсагыз иде, хәзрәтебез. Дин ул сезнең өчен һәм гомумән нәрсә? Шуны кыска гына, матур гына җаваплар. Бисмиллаһи рахмани рахим. Дин ул кешенең бу дөньяда бәхетне һәм ахирәттәге сәгадәтенә ирешә торган бер ниндидер лифт булып тора. Күрсәткеч булып тора. Дин ул ул нәсихәт, ул дини тәгълимат, ул ул әйтик кешегә дөрес фикерләү бирү, фикерне бирү, хакыйкатьне, дөреслекне күрсәтү һәм җанына да, тәненә дә файда китерүче ике, әйтик, ике җиһанда да дип әйтик, инде борынгы сүз белән ике җиһанда да анарга файда китерүче бер ниндидер этәргеч. Хәзрәт, дингә басу, ди халык. Дингә басу ул ничек була? Шуны да аңлатып китсәгез. Дингә басу ул инде менә Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръәни Кәримдә, шәригатьтә булган кануннарны үтәү, шул беренчедән инде Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген һәм аның пәйгамбәре Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәзрәтләренең аның пәйгамбәре, хак расуле, пәйгамбәре, соңгы расуле итеп аны иман китерү һәм инде менә Аллаһ Тәгаләнең әйтик, ислам дине биш нигезгә нигезләнгән дип әйтәбез, хадисләр әйтелә. Беренчесе иман, лә илаһә иллаллаһ Мухаммад расул дип булса, икенчесе без иманлы булуыбызны ничек дәлиллибез? Биш вакыт намаз белән. Өченчесе инде ураза, зәкят һәм хаҗ. Менә шул биш ислам диненең нигезен үтәргә тырышу, ул да булса инде динне тоту дигән сүз була. Бары тик мин менә мин әйтик мусульман дип әйтү ул җитәрле түгел. Үзебезнең гамәлләребез белән дә инде динебезне күрсәтү ул вакытта инде менә шул кеше динле кеше булып санала. Теге әхлакый яктан да, мәгънәви яктан да, матди яктан да дип әйтик, менә шулай итеп без динне тотучы кеше була алабыз ул рәвештә. Хәзрәт, яңа ачылган мәчетләребез, зур сыйдырышлы мәчетләребезнең берсе Алтан мәчете, халык җыеламы, бу зур заллар туламы, ничек эшли мәчет? Милләт карамастан, нинди милләттән, нинди теге төстән, тән төсенә карамастан, кешеләр киләләр, Аллаһка шөкер. Һәм мәчеттән чыкканда да, әгәр дә кеше күтәренке, моңлы, нурлы кәеф белән чыга икән, димәк, ул монда килеп бушка уздырмаган була менә шул вакытын, 15 минутмы, 20 минутмы, менә шул нурын алып, ул үзе генә түгел, өенә кайтып, әнисенә сөйли, дәү әтисенә сөйли, әле теге өлкәннәргә, олыларга, кешеләргә сөйләп, әле дини тәгълиматын, дини, дини әйтик, дәгъватны әйтеп, менә шулай әле башка кешеләр дә киләләр. Хәтта әле менә мәчетебез ачылды, бер айдан бераз күбрәк узган булса да, башка әйтик регионнардан, әйтик, Волгоград якларыннан яшьләр киләләр, ислам динен кабул итәләр. Теге менә шундый менә яшь башка регионнардан киләләр, без монда никах укытасыбыз килә дип әйтәләр. Ягъни нәрсәне күрсәтә? Кешенең ихтыяҗы бар. Ул ихтыяҗны без инде аларга карата инде үтәргә тырышабыз. Рабит ага, әйтәләр, дин ул начарлыкка өйрәтми бер вакытта да диләр. Әйтегез әле, шушы юлга гомерегезне багышлаган галимебез, язучыбыз буларак, менә дин ул нәрсәгә өйрәтә соң шулай да? Галимнең фикере нинди? Тыңлап узыйк әле, мөмкин булса. Диннең берсе дә начарлыкка өйрәтми. Ни? Ләкин диннәрнең аермасы бар. Диннәрнең уртаклыгы да бар. Бер Аллаһка инану, бер Аллаһның колы булу дип әйтик инде бу очракта. Берсе дә начарга өйрәтми, ләкин инде начар кешеләр шактый дөньяда. Шактый. Бозык эшләр дә башкарыла дигән шикелле. Дин бит инде ул безнең конституциябез, яшәү рәвешебез. Яшәү рәвеше ул менә ислам дөньясында илләрдә бик күренә иде. Кайбер чит вакытта менә бездә мөселманнар бик күп анда, 30 миллионлап мөселман. Әмма барысы да динне тотып бетерми, кыек юлдан киткәннәр дә бар. Ә менә ул ныклап ышанмаудан килә. Дингә ныклап ышанган очракта ул име үзен тәрбияли һәм гаиләсенә дә, һәм кешелеккә дә яхшылык эшли. Кешелеккә яхшылык, ягъни игелек эшләгән кеше ул изге була. Гомер буена игелек кылган кеше изгегә әверелә. Әйтик, пәйгамбәрләребез изге име. Әйтик, анда Шиһабетдин Мәрҗаниләр, әйтик, анда Ризаэтдин Фахретдиннәрне мин изге дип саныйм име. Менә диннең тәрбиясе бу. Гаҗәп дәрәҗәдә көчле һәм соңгы дин бит әле ул. Без инде шуңа ышанабыз. Чөнки менә коммунизм дине булып карады, 100 елга да җитәлмәде. Пәйгамбәрләре дә хәзер аның име абруйда түгел, берсе Ленинның, берсе Сталин, коммунистлар бөтенесе име. Аннан соң аның идеясы да җимерелеп төште. Ә дин булырга тиеш мәңгелек. Безнең динебез мәңгелек. Рәхмәт, Равит абый. Ә, динле кешенең өстенлекләре нинди икән? Ул чиста, пак, саф, сабыр дибез, име? Динле кешенең йөзләре якты, нурлар бөрки, сөйләшергә күңелле. Ә аның өстенлекләре нинди шулай да? Аның өстенлекләре, өстенлеге рухи сабырлыкта, рухи тынычлыкта. Менә көнчел кеше ул инде ниндидер күләмдә бик үк дини кеше түгелдер ул. Көнчел кеше мәкерле була. Кешенең машинасыннан көнләшә, өе биек аны корылган көнләшә. Монда инде хөсетлек барлыкка килә. Хөсетлек булган очракта инде көнләшү барлыкка. Көнләшү бит үчкә китерә. Яки аның машинасын сыдырып китә ул, яки анда бит ут, ут төртә име. Ә дини кеше, хөсетсез кеше тыныч йоклый. Аның файдасы менә, рәхәт йоклый ул име. Ә үчлекле кеше ул, карале, моңа нинди бер этлек эшлим икән әле дип уйлап ята-ята, анда име аның ашказаны бозыла, ана ул ракка әйләнә. Хөсетле кеше төнлә йоклый алмый. Ничек этле кеше? Менә әйтә торганнар иде, Финляндиядә без бит инде туганнарыбыз күп, без анда бер күп мәртәбәләр бардык име. Фин ничек уйлый фин кешесе иртүк торгач, кемгә яхшылык эшлим икән дип уйлый. Мөселман да шулай уйлый. Мөселман да кемгә яхшылык эшлим икән? Менә бу инде сабырлык, бу канәгатьләнү дигән сүз. Бар булганына канәгатьләнү дә шулай. Мәсәлән, ул аның биш катлы йорт салды дип, мин биш катлы йорт сала алмыйм, минем акчам юк. Ул мәсьәләдә булдыксыз мин име. Ләкин мин бит мунча хәтле өемә канәгать. Шуңа рәхмәт әйтеп яши. Менә нәрсәгә өйрәтә безнең ди. Сабырлыкка өйрәнәтә, тынычлыкка өйрәнәтә, өйрәтә. Мин шуны шулай теләр идем бөтен кешегә дә. Бик рәхмәт. Хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, сез ди чын мәгънәдә Аллаһ Тәгаләгә иман китерә алмассыз ди, әгәр дә үзегезгә теләгән әйберне башкасына теләмәсәгез дип әйтә Пәйгамбәрбез алейһиссалам. Менә шул хәзерге вакытта хесетлек, көнчелек ул бик бик таралган. Таралган. Социаль челтәрләрдә теге кешеләр бер-берсен, хәтта туганнар арасында бер-берсенә карашы каршы көнчелек хиссе бик зур югары дәрәҗәгә чыккан. Хәтта менә без әгәр дә Пәйгамбәрбез алейһиссәламның тормышына карасак ки, анда Пәйгамбәрбезнең безгә биргән бик күп үрнәкләр бар. Һәм менә шул Пәйгамбәрбезнең хәтта Пәйгамбәрбез әйтә, бер теге хесетлек бик начар әйбер, теге зависть дип әйтәбез, шулай бит, бер-берсенә киңәшү ярамый. Әмма ләкин ике кешегә киңәшергә ярый дип әйтә. Карас, юк дип әйтәбез, әмма ләкин ике кешегә киңәшергә ярый. Беренчесе, ислам дине галименә күп китап укып, теге менә шул китапларны укып, дини тәгълиматны башкаларга өйрәтүче кешегә, галим кешегә теге кеше көнчелек итә ала. Эх, мин дә шулай булсам, мин дә Аллаһ Тәгаләнең юлында шулай итеп үземнең гыйлемемне таратыр идем дип әйтүче бу бер. Икенче төрле кешегә кемгә менә көнләшергә ярый, ул да булса бай булган кешегә, Аллаһ Тәгаләнең юлында үзенең байлыгыннан, Аллаһ Тәгаләнең ул кешегә биргән байлыгыннан биргән менә шул зәкятләрне, садакаларны бирүче кешегә, эх, мин дә шулай, Аллаһ Тәгалә миңа да шулай насыйп итсә иде дә, мин дә менә Аллаһ Тәгаләнең юлында бу, әйтик, байлыгымнан үземнең өлешемне чыгарыр идем дип, менә шундый кешегә көнләшә, ике төрле кешегә. Мин бәләкәй генә бер сүз кыстырыйм әле монда, хәзрәт. Менә көнләшү түгелдер ул, кызыгудыр. Кызыгу түгелдер ул, сокланудыр. Чөнки көнләшү дигән сүз көнлекчелектән килеп чыга. Көнләшү ул зависть дигән име. Ә менә кызыгу, мәсәлән, Илһам Шакировка мин көнләшмим, чөнки мин аны булдыра алмыйм, җырлау җырлый алмыйм менә. Мин аңа кызыгам. Кызыгам. Ие, мин аңа сокланам. Моң, моңыннан. Ие, мин аңа сокланам. Менә шуңа күрә кызыгу ул әле бер хәл, ә соклану инде ул бөтенләй гөнаһсыз. Шуңа күрә менә берәр кеше үсеп чыкса, имә аның гаебен эзлиләр. Менә сез телевизордан карыйсыз, интернетта да карыйсыз бит. Гаебен эзлиләр. Киресенчә бит аны күтәрергә кирәк. Башка милләтләрдән үрнәк алырга кирәк. Берлекле милләтләрдән үрнәк алырга кирәк. Бер кешене премиягә куя башласагыз, ул ике хатын аерган дип язып җибәрәләр хәзер бит. Аның бит эше бар, ике хатын аерса аерыр, ләкин аның бит игелекле эше бар. Башка төрле. Менә шуңа күрә бу очракта мин уйлыйм, кызыгырга кирәк яхшы кешенең тормышыннан һәм сокланырга кирәк. Һәм гыйбрәт алырга кирәк. Әй, менә гыйбрәт. Тагын дин турында халыкны борчыган бер сорау, артык дингә басу. Шуннан куркалар бездә, андый мәсьәлә бар. Артык дингә басып китмәде микән бу? Артык дингә баса күрмә, куркыныч ул. Шундыйрак әйберне халыктан ничек менә йолып алырга? Рабит абый, хәзрәт, бергәләшеп фикер корып алыйк әле. Артык дингә басу куркыныч әйбермени соң ул? Диндә артыгын кыланмагыз дигән сүз бар Коръәндә. Диндә артыгын кыланмагыз. Мин уйлымча, имә бу фанатизм турында. Экстремизмлар, фанатизм. Фанатизм турында. Менә, менә шушы сүзне оныталар алар бит. Менә яулык бәйләп кенә име мөселман булып булмый. Син менә монда мөселман булырга тиеш иң башта. Әлбәттә, яулыгы да бик матур бәйләгәндә миңа бик ошый мөселманча киенгән кызлар бит. Кайбер кеше инде мөселманча киенәм дип бик артык итәкне белән пычранып бетә ул килә-килә яңгырлы көндә. Ул чисталык түгел бит инде. Яки анда бөтенләй төренеп бетә, сулыш ала алмый. Ә матур гына шундый да модалар бар мөселманкаларның хәзер. Шундый матур бит. Артыгын кыланырга ярамый әлбәттә. Мәсәлән, без дин бит ул, Коръән бит ул име иркен яшәү өчен иңдерелгән. Иркенлектә яшәсеннәр өчен иңдерелгән. Шуңа күрә менә шушы кысаларга төреп кертергә ярамый кеше. Тагын аннан соң тапшыруыбызда китап, гыйлемнәр турында да чыгарылышлар булган иде. Анда да шундый фикерләр яңгырады, хәзрәт. Хәтта пәйгамбәребез дә әйтеп калдырган, ялгышмасам, 1000 сәгать гыйбадәт кылып утыруга караганда, бер сәгать галим буларак гыйлем таратуың безнең динебез турында файдалырак дип. Бу да күпмедер шуңа барып тоташа түгелме? Шул да тоташа, һәм бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәм дә без менә үзебезнең галимнәребезнең мирасын әгәр дә өйрәнсәк, тарихыбызны өйрәнсәк, Болгар бабаларыбыздан безгә хәтле килгән менә шул дини тәгълимат, менә дини мирас, гореф-гадәт. Менә Шабутдин Мәрҗани хәзрәтләре әйтә, без дә әгәр дүрт әйберне дә сакласак, ди, безнең дәвамыбыз булачак. Ди. Беренчесе, без әгәр дә сакласак динне. Дин. Менә динебезне. Син улыңа теге улым әйдә әле кил әле утыр әле бер әлхам укыйк әле бер әпәр итик әле дип шулай өйрәтеп калдырасыңмы, юкса син теге бүлмәдә утырып торыгыз әле, барыгыз әле, менә миңа комачаулагыз әле, мин намаз укыйм әле дип шулай итеп мөгамәлә кыласыңмы үзеңнең оныкларыңа? Динебезне саклау, әйтик, мөхитендә хезмәтеңне күрсәтәсеңме, юкмы? Бу бер. Икенчесе, әйтә, әгәр дә без сакласак туган телебезне, туган телебезне, менә без хәтта аны муллалар инде ашка барганда да сөйлибез, менә син үзеңнең оныгың белән нинди телдә сөйләшәсең? Внучок, иди сюда, я тебе чуп-чуп сдам, дип шулай әйтәсеңме? Юкса, улым, әйдә әле, бер дәү әниең менә шулай нитәдер, менә җаулык бәйлидер, дәү әтиең шулай менә түбәтәй киядер, менә шулай тәсбих тартадыр. Шул гореф-гадәтне өйрәтәсеңме? Син аларга туган телне мирас итеп калдырасыңмы, юкмы? Икенчесе. Өченчесе, әйтә, милли кием, ягъни менә безнең, әйтик, бабаларыбыз, әйтик, әбиләребез ничек киенгәннәр. Менә Рабит абый әйтә бит, менә теге ашы артыгын да кыланмыйча, хәтта беренче театрны менә караганыбыз бар бит, беренче театрны теге шундый бер сәхнә бар, бер кеше дәшә бер абыстайга, ул да теге аның битенә карамый, битен борып, шулай җавылыгын сыйдырып, шулай җавап бирә. Хәтерлисез бит аны, да? Ул нәрсәдән килә? Ул менә шул әдәп, әдәп әхлактан килә, дини тәрбиядән, дини тәгълиматтан килә. Өченчесе ул милли кием. Һәм дүртенчесе ул да булса милли гореф-гадәтләребез. Менә шул дүрт әйберне без әгәр дә сакласак, безнең әйтик, динебез һәм безнең нәселләребез алга таба югалмыйча, үзенең кем булганын белеп, аңлап, шулай итеп гамәл кылачаклар дип уйлыйм. Амин, шулай булсын. Бу тапшыруыбыз да файдалы тапшырулардан булсын иде, Алла бирсә, амин. Рабит абый, хәзрәт, акрын гына тапшыруыбызның финал соравына да җиткәнбез. Тик әле бу фикерләшү өлешенең финал соравы гына. Сорау шундый булыр, дин шулай да кая алып бара? Рабит абый, сездән башлыйк. Һидаяткә алып бара, оҗмахка алып бара, әгәр дә аны дөрес тотсаң. Аның туп-туры эше шул. Кем әйтмешли, бар бит икенче дөнья. Мәңгелек дөнья. Менә без шуңа таба барырга тиеш. Бу фани дөнья, үтеп китүче генә дөнья. Менә мин 86 яшьне тутырып барам хәзер инде. Күз ачып йомган шикелле генә күренде, нәкъ ул мине хәдисләрдәчә. Күз ачып менә күпме гомер үткән, күпме кешеләр күрелгән, күпме шәһәрләрдә булган, ләкин име бер мизгел эчендә юкка чыга. Ә без киләчәккә әзерләнергә тиеш, ягъни һидаяткә, туры юлга басып, җәннәткә керергә тырышырга кирәк. Амин. Әлбәттә, җәннәт арзан түгел, җәһәннәм кирәксез түгел, Рабит абый. Менә без һәр көнне намаз укыган вакытта, бөтен мөселманнар намаз укыганда без шундый Фатиха сүрәсен укыйбыз, Әлхам сүрәсен укыйбыз инде безнең дәү телендә булганда. Ихдина сиратал мустаким дип әйтәбез. Я Раббым, безләрне үзебезне түгел, барыбызны да. Раббым үзе барыбызны да туры юлдан безне алып бар дип әйтәбез. Менә туры юлдан алып бару дигән сүз, ул бар тик бу дөньяның гына бәхете генә түгел, мәңге булган ахирәтнең сәгадәтенә дә. Ә дога кылганда да, менә намаз уку ул бер, әле аның икенче өлеше бар, дога кылу. Дога кылганда да әйтәбез, я Раббым, безгә үзеңнең җәннәтеңнең фирдәүс булган өлешенә керергә насыйп ит дип. Ягъни җәннәт бар, әле фирдәүс иң олы дәрәҗәсе, иң югары дәрәҗәсенә. Шул менә шул дин, ул бу дөньяның бәхете, мәңге булган ахирәте дә китерә торган дөрес булган юл. Амин, шулай булсын. Бу сынау гына бит безнең. Бу имтихан бу безнең, без сынап, сынап карый бит. Бу сынау чоры үтте, мәңгелек тормыш башланды. Амин. Менә шунда оҗмахка эләгергә тырышырга кирәк. Әле Рабит абый, ни сезне сүзегезнең теге дәвамы итеп эләгергә кирәк тә, менә пәйгамбәребез әйтә, алейһиссалату вассалам, "Ман кана ахиру калами ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расул дахилә җанна". Кем дә кем соңгы сулышларында килгәндә ди, "Ла илаһа иллаллаһ" дип әйтеп, шулай соңгы сулышын бирсә, Азраил фәрештәгә ул вакытта җәннәтнең ачкычын алган була. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расул дип әйтсә. Ул сүзне әйтә алыр өчен бу дөньяда мусульман булып яшәргә кирәк. Ул сүзне әйтер өчен ашказаныңда ризык хәләл булырга тиеш. Ул сүзне әйтер өчен синең киемең дә, синең гаурәтең дә, синең нең дә киләнергә булган тиеш. Менә шул мәсьәлә безнең барыбызның да шул мәсьәлә көтә. Без соңгы сулышларыбызга килгәндә ничек аерылачакбыз бу дөньядан? Менә бу бик мөһим. Кайвакыт менә хәзрәтне чакыралар, әйтәләр, хәзрәт килеп китегез әле, скорая помощь инде кулларын селти, теге менә ничек ярдәм итә алмыйбыз. Коръән укып алыгыз әле, бәлкем җиңеләеп китер дип әйтә. Коръән укый башлыйсың, кеше теге үлем түшәгендә ята, мин бу өйне кемгә калдырам, квартирам кемгә кала, пенсиям кемгә кала, машинам кемгә кала дип. Соңгы сулышны бирә. Лә иләһә илляллаһ Мухаммәдүр Расулуллаһ әйтә алмый. Менә бу иң мөһим булган мәсьәлә, җан тәннән аерылган вакытта ул сүзне әйтә алабызмы, юкмы дип, менә шундый. Менә диннең асыл мәсьәләсе шунда бетерелә, бер кечкенә генә ноктага. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез, рәхмәт Рабит ага, рәхмәт хәзрәтебез. Акрын гына фикерләшү өлешен тәмамлап, тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, нәтиҗә өлешендә фикердәшләр үзенең фикердәшенең эшчәнлегенә бәйле туган бер сорауны аңа яудырырга тиеш булалар. Рабит ага, каршыгызда хәзрәтебез утыра, дингә бәйле бер сорауны хәзрәтебезгә рәхим итсәгез иде. Нинди сорау бар сездә бүгенге көнгә дингә бәйле һәм җавап көткән? Минем бер теләгем дә бар инде хәзрәткә. Мәсәлән, вәгазь укыганда хәзрәтләр бик матур вәгазь укучылар бар. Бик ана телендә саф ана телендә. Кайберәүләр телгә бик игътибар итми ахрысы, хаталар җибәрәләр. Менә ниндидер бер дәресләр керәме менә әйтик ислам университетында яки анда мәдрәсәләрдә мулла булачак кешеләргә риторика дип әйтик инде вәгазь сөйләү культурасы дип әйтик тәртибе. Бисмиллаһир рахманир рахим. Рабит абый, әйе, дөрестән ул сезнең әйткән проблема кайбер хәзрәтләрдә бар, бар. Шуңа карата без инде Диния нәзарәте без тарафыннан елга, әйтик, бер мәртәбә иң кимендә шул риторик дәресләре алар уздырыла, мөхтәсибәтләр нигезендә. Әле узган узган елны гына менә Идел буе һәм Вахитов районына мөхтәсибәтендә, башка мөхтәсибәтләрдә шулай ул узды. Бик файдалы булды. Әлбәттә, безнең бит инде мәчетләрдә күп төрле халык килә мәчеткә, бары тик татарлар гына килми. Шуңа карамастан, инде без менә хәзрәтләр буларак аны туган телдә, Тукай телендә вәгазьләрне мөфтибез, мөфтибез хәзрәтләре инде шундый тәгълимат бирелде. Инде бөтен мәчетләрдә Татарстанда туган телдә матур итеп вәгазьләр сөйләргә һәм шуны булдырыр өчен инде менә Россия Ислам университеты нигезендә мол һәм яисә ул аерым бер теге дәүләт университетының әйтик шул бүлемнәреннән алынган әйтик укытучыларның ярдәмчесе беләнме, шулай ярдәме беләнме ул дәресләр уздырыла. Инде соңгы вакытларда менә кешеләр киләләр, әйтәләр, хәзрәт, без инде кайберләре менә татарча, хәтта татарлар әйтәләр, безгә менә русча сөйләгез әле диләр вәгазьне. Без татарча аңламыйбыз. Менә шул проблема безнең бар. Без аны аларга туган телдә аңлатып, аңлатып дип тырышабыз, әмма ләкин алар киресенчә әйтәләр, хәзрәт, без менә аны урысча ничек нитегез әле, аңлатыгыз әле дип, безгә шундый мөрәҗәгатьтә булалар. Хәтта никахлар укыган вакытта да, менә хәзер ул да менә сорау туа, менә никахларда киләсең, туган телдә алып барасың никахны, әйтәләр, хәзрәт, мы по-татарски не понимаем, безгә по-русски, пожалуйста, әйтегез әле дип, шундый телдә менә мөрәҗәгать итәләр. Әлбәттә, сезнең ул нигез, әйтик, тәкъдимегез ул бик кирәкле, аны аның турында да, әйтик, эшләр алып барыла. Хәзрәт, янәшәбездә мөхтәрәм шәхесебез Рабит ага Батулла утыра. Рабит аганың бүгенге тапшыруда утыруы үзе безнең өчен зур бүләк. Безнең мөхтәрәм язучыбызга, шәхесебезгә нинди соравыгыз калды? Рәхим итегез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә Рабит абый ул бик тарихны да белүче, менә пәйгамбәребезгә карата, әйтик, аның сирасын да язучы шәхес, аны барыбыз да беләбез. Бик яхшы булыр иде, Рабит абый, әгәр дә менә шул сираны балалар телендә, менә без туган телдә татарча язып алсак, мәсәлән, пәйгамбәрләр турында, менә пәйгамбәребезнең тормышы турында, пәйгамбәрләр турында бик күп теге нидә китаплар сатыла, матур теге бизәлгән, әмма ләкин урысча пәйгамбәрләр турында әйтә. Сезнең менә шул юнәлешегез, ул бик ни, бик күркәм юнәлешегез, сез хәтта Коръәнгә дә үзегезнең өлешегезне керткән шәхес. Менә балаларга бик яхшы булыр иде, әгәр дә үзегезнең шул иҗади яктан менә өлешегезне кертсәгез. Монда мөфтияттә эшләнелде, Мөхәммәд пәйгамбәрнең туганыннан алып вафатына хәтле булган радио тапшыру бар монда, язма. Минем үземә бик ошады ул. Спектакль. Спектакль рәвешендә. Мөхәммәднең тормышы турында тавышлар белән, музыка белән, инде азаннар әйтү белән бит. Менә беренчедән шуны кулланырга кирәктер дип уйлыйм мин. Аннан соң инде ике вариантта саклана тулысы белән Коръән минем тавышта. Мин үзем тәрҗемә иткән тавышта име. Аны мөфтият алдан ашыгып кына теге караламасын чыгарды. Төзәтелмәгәнрәген. Ә монысы калды. Ул монда миндә дә бар, нидә, бармак башта флешкада име. И мөфтияттә дә булырга тиеш. Менә шушы чистасын чыгару ягын карарга кирәк. Чөнки ул теге машинада барганда да тыңлап барып була, аны дачада да тыңлап барып була. Ансы инде менә чиста саф язылган әйбер. Менә шул. Менә балаларга, ә балаларга карата юнәлешле булса иде. Балаларга карата яшүсмерләргә. Теге Библия для детей дигән әйберләр чыккалады русларда. Менә шул формада дип әйтәсез. Юк, мин әйтәм, Библия для детей кебек түгел, бәлкем рәсемле рәвештә һәм менә Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы, мәсәлән. Без китап чыгардык. Бармы андый? Бар китап, миндә бер генә экземпляр, ул сатылып бетте инде. Нәкъ менә теге радио тапшыру эшләдек дип бит инде. Шуның нигезендә радио тапшыру эшләнде. Аерым китап булып, зур, шәп, матур рәсемнәр белән чыкты ул. Яки аны кабатлап чыгара кирәк. Бик яхшы булыр иде балаларга, чөнки балалар туалар, ул бит инде шундый бер хәзинә. Ул сезнең дә нигез мирасыгыз дип әйтәм. Аның теге төбенә төшкән очракта инде миндә ул материал әзер. Китап, китабы бар. Шул китапны файдаланып була. Алла Тәгалә разый булсын, Алла разый булсын. Амин, шулай булсын. Без рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез, шушындый матур күркәм ноктада тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучыларны исләренә төшерәм, бүгенге тапшыруда катнаштылар, дөньяви фикерне тәкъдим итте мөхтәрәм шәхесебез, Татарстанның халык язучысы Рабит ага Батулла. Бик зур рәхмәт, Рабит абый, килгәнегез өчен. Бу зур дәрәҗә иде безнең өчен. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезне яңа, зур сыйдырышлы Габдерәхим Утыз Имәни исемендәге Олтаң мәчете имам-хатыйбы Ирек хәзрәт Җиһаншин. Рәхмәт, хәзрәт. Вә алейкүссәлам, рәхмәт, сезгә дә бик зур рәхмәт. Ә без сезнең белән, хөрмәтле телевизор караучылар, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.